Идел буйы Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү алдыннан Татарстан радиосы җомга көнне иртәнге нур тапшыруларына кайбер яңалыклар кертте. Тапшыруларның эчтәлеген тагын да баетып җибәрде. Тулырак Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Иртәнге нур программасы менә берничә дистә ел инде радио тыңлаучыларының атна буена көтеп алган иң яраткан тапшыруларның берсе. Аһәңле изге азан яңгыравы, дин әһелләренең чыгышлары, вәгазьләр, хәдисләр дин кардәшләребез күңеленә иман нурын иңдерә. Сезнең аша халкыбыз безнең вагазны меңләгән кеше тыңлый, әдәп, ахлак турында һәм шушы изге эшне тагын күп итеп дәвам итегез. Аллаһ Тәала шушы изге эшләрегезне кабул кылсын, әҗерен, бәхетен бирсен. Яшь мөхәррирләр тапшыруны тагын да эчтәлеклерәк, үтемлерәк итү, яңа буыннарны тәрбияләүдә ислам диненең әһәмиятен көчәйтүне күз уңында тота. Исламны рәсми рәвештә кабул итүнең 1100 еллыгы алдыннан республиканың мәчет мәхәллә, дини уку йортлары яңалыкларын чагылдырган яңа рубрика барлыкка килде. Иртәнге нур, ул исем үк әйтеп тора, нур, яктылык шешә торган безнең программабыз. Әлбәттә, бу темадан читкә китә алмый. Ул безнең турыдан туры программабызның төп бер асыл ташы булып бара, аның бер нигезе булып бара. Һәм кемнәр инде безнең тапшыруларны тыңлыйлар, алар иртәнге 6-дан, менә иртәнге 8-гә кадәр аның бара икәнлеген белә. Ике өлештән тора. Беренче өлешендә без тапшыруыбызда күбрәк хәбәрләргә басым ясыйбыз. Быел инде 1100 еллык уңаеннан безнең инде үткән чаралар, үтәчәк чаралар, алар билгеле һәм алар бик күп. Алар турында әлбәттә шушы яңалыкларда ул безнең дин ва мәгъишәт дигән рубрикада бара. Дини тәрбия аша кешеләрнең рухи дөньясын баету, күңел сафлыгына омтылу, тыңлаучылар белән эчкерсез аралашу, бәхәсле темаларда алтын урталыкны табу, әдәбият, сәнгать, яшьләр өчен тапшырулар аша тыңлаучыларга яхшы таныш булган, шулай ук Татарстан авазы интернет радиосы җитәкчесе Раил Садри һәр яңалыкка иҗады якын килә. Biz әлеге тапшыруларны яңа форматта эшли башладык һәм иң беренче чиратта күңел чисталыгы, менә гомум кешелек кыйммәтләре турында сөйләүгә багышланган тапшырулар циклы әзерлибез. Бүгенге көндә мәсәлән узган тапшыруыбызда без рәхимлек, мәрхәмәтлелек, бүгенге замандагы шундый кирәкле сыйфатларга багышлап әзерләдек бер тапшыруыбызны. Киләсе тапшыруыбызда инде тагын да күбрәк һәм кешегә кызыклырак булган темаларны күтәрергә җыенабыз. Башкаларга үгет насихат, киңәш тәкъдим бирәм дисәң, тәрбияне үзеңнән башла. Иртәнге нур тапшыруын алып баручы егетләр дини һәм дөньяви белемнәрен даими камилләштереп торалар. Линар Хамматов дини әхлакый әдәбият календарьлар нәшер итүдә дә эшли. Безнең әдәбиятыбызда, безнең тарихи, фәнни мәгълүматларыбыз да, дини мәгълүматларыбыз да, әсәрләребез дә бөтенесе шушы гарәп графикына язылган. Безгә ул дин тарафыннан килде. Шушы 1100 еллык безгә аны бүләк итте. Һәм инде бүгенге көндә әлхәмдүлиллә без әкренәп аларны тәрҗемә кылабыз. Алар турында да сөйләшү. Дин тагын нәрсә бүләк итте. Әлбәттә, кеше белән кешенең мөгамәләсе нинди булырга тиеш. Менә без иртә белән уянабыз, гаилә белән күрешәбез. Эшкә барабыз, метро булсын, автобус булсын, яки шул ук пробкада утырганда кеше белән кеше бер-беребезгә күрәбез. Эшкә килгәч, коллегаларыбыз, җитәкчеләребез, укуда булса bir-birimiz bilan studentlarımız, оқучыларыбыз, мөгаллимнәребез белән без гел ничектер аралашып торабыз. Менә безгә дин килү белән шушы законнар да килде. Дәүләт радиосы буларак безнең динне өйрәтергә бернинди хокукыбыз да, сертификатыбыз да юк. Шуңа күрә без менә бүгенге көндә гомум кешелек кыйммәтләре дип әйтәбез. Ул инде менә мәрхәмәтлелек, рәхимлелек, шәфкатьлелек һәм үзеңне яхшы гадәтләр белән байыту һәм начар гадәтләрне бетерү буенча шундый тапшырулар әзерләү бу безнең чыннан да яхшы юнәлеш дип уйлыйм. Һәм менә күңел чисталыгы дигән юнәлешне без бүгенге көндә үзебезгә маяк итеп алдык. Фәнис Мөхәммәтов, Ире Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.